кич, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, хөрмәтле райондашлар! Барчагызны да ихластан сәламлибез. Добрый вечер, уважаемые зрители! Мы рады приветствовать вас! Үзенең борчу-мәшәкатьләре, шатлык-куанычлары белән тагын бер ел артта калды. Узган 2023 ел калганнарыннан бик аерылмады диеп әйтә алмыйбыз. Ел буена без махсус хәрби операциядә булган батыр егетләребез белән, аларга һәрдаим гуманитар ярдәм туплаган волонтер райондашларыбыз белән бер дулкында яшәдек. Хөрмәтле тамашачылар, махсус хәрби операциягә ярдәм турында әзерләнгән видеорепортажны карарга тәкъдим итәбез. Игътибар экранга! Акциядә катнашучыларга ярдәмгә һәркем үз өлешен кертергә тырыша. Метрәй, Салмухан, Мөслим авылларында, оешмаларда маскировка челтәрләре үрделәр. Маскировка челтәре үрү серләрен ут күршеләребез Актүбә шәһәренә барып үзләштергән метрәйлеләр. Алар инде ике дистәдән артык сетка үреп җибәрергә дә өлгергәннәр. Үзебезнең авыл апаларына әйткәч, алар соглашаться иттеләр, берничә көнне үк чыктылар. Эшне бүлештек, кем нәрсә булдыра ала. Менә шулай ике көнгә берне бүлеп торабыз. Баланлы, Салмухан авылларында махсус өс киемнәре тегү белән шөгыльләнәләр. Тәҗрибә уртаклашу максатыннан Азнакай районының Тымытык авылына барып костюм тегәргә өйрәнеп кайткан апаларыбызның хәзер кулы кулга йокмый. Эшләп чыктык инде, бик олы эш бит инде бу, вак эш тә инде. Яңа кызлар белән киңәштем дә инде, кызлар мәйтәм шундый-шундый хәл, тегәбезме? Тегәбез диделәр инде, бер сүздән генә. Без чакыргачтан инде, мин эндәшкәч, алар сразу килеп җитәләр, менә машиналарын күтәреп килделәр. Олы Чакмак уңганнары яшелчә итләр киптерү эшен үзләштерделәр. Торышлылар җирлек эшмәкәре биргән иттән банкаларга ит консервладылар. Ташлыяр, Тайгелде, Метрәй, Баланлы, Симәк авыл хатын-кызлары ел дәвамында егетләр өчен токмач басып кистеләр. Ярдәм янәшә һәрвакытта да бер-береңә ярдәм итеп яшәү белән аңлатып аңласак инде, менә үзебезнең авыл җирлегендә дә шушынча ниләргә акциягә кушылып, халык бердәм ярдәм итә, халык бердәм булганда барыбыз да бердәм булабыз. Гуманитар ярдәм оештырганда шәхси эшмәкәрләр дә читтә калмады. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә матди һәм финанс ярдәм күрсәттеләр. Сөйләштек эшмәкәрләр белән, үзебезнең инвесторларыбыз белән һәм инде алар да бик кушылып киттеләр. Теләп менә мисал итеп китерәсе килә Илгиз Зәкияновичны. Ул инде безнең контракт төзелгән мобилизованный һәрбер җегеткә, киткән һәрбер җегеткә 25 мең акча бирә. Бу теге бәлки кемдер күп акча түгел дип әйтер, ләкин беренче кирәк-яракларны алырга анда бит инде күпмедер аларга сразу акча түләмиләр, күпмедер менә баргач, ашарга кемгәдер кием алырга кирәк, кемгәдер шуңа ярап тора. Бу бу иң беренчесе инде. Икенче, Илгиз Акишин менә бу соңгы гуманитар грузда гына бер УАЗ машинасы алып бирде. Икенчедән, ул 50 махсус шундый печкалар ясады, алар бик уңайлы. Хәрби операциядә катнашучы егетләр язын һәм көзен чиратлап кыска вакытлы ялга кайттылар. Район администрациясе аларны каршы алып, чәй өстәле артында очрашулар оештырды. Кайтасыларын белгәч инде, без сөендек. Аларның ялга кайтып, туган илгә кайтып, ял итеп китүләре өчен инде Ватанны саклаучы улларыбыз яхшы гына ял итеп, үзләренең хезмәт иткән җирләренә барырлар, исән-сау әйләнеп кайтырлар дигән теләктә калабыз. Кайтканда шул ял итәргә кайтам дип кайттым инде. Кире бармый тоже булмый. Үзебезнең райондашлар, егетләр бөтенесе дә шунда калды. Район үзәгендә, авыл мәктәпләрендә егетләр белән очрашулар уздырылды. Рүзәл Минһаҗев катнашында район мәдәният йортында батырлык дәресе үткәрелде. Әниләр бәйрәме уңаеннан район үзәк китапханәсендә уллары, оныклары махсус хәрби операциядә булган әни-әбиләрне очрашуга чакырдылар. Шушы махсус хәрби операциядә катнашкан егетләребезнең әниләре, мин әйтер идем, герой әниләр. Алар инде чын геройлар үстерделәр бүгенге көндә. Безнең йокыбыз татлы булсын өчен, күкләребез тыныч булсын өчен, аларның балалары көне төнгә ялгап, хезмәт итәләр. Татарстан Республикасы шефлыкка алган Лисичанск шәһәренә дә районнан гуманитар ярдәм оештырылды. Ярдәм янәшә акциясенә кушылып, җирлегебез егетләре 21 данә УАЗ һәм Нива машиналары, ике күчмә мунча ясап җибәрделәр. Бүген 13 декабрь 2023 ел. Менә тагын егетләр безнең кырга килде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Карамал егетләренә, Алминский ПМКда эшләүчеләргә, алтын куллы егетләр. Менә шушындый шәп мунча ясап алып киттеләр. Кемнең кулы тигән, бөтенесенә бик зур рәхмәт. Мөслим районына, Пушай районына да күчтәнәчләр алып килделәр. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Яңа ел ялларында Яңа Усы, Баланлы, Шуганка, Олы Чакмак, Рус Шуган, Салавыз Мухан авылларында окоп шәмнәре ясадылар. Бу һөнәргә райондашларыбыз үзлектән өйрәнгән. Игенче белән Югары Табын авылларында озак яна торган шырпылар ясыйлар. Халыкка килеп, шәм ясауны өйрәнеп кайтып, өйдә иптәшем белән 75 шәмне өйдә ясадык. Бу шәмнәр аларның кайту вакытларын тизләтсеннәр иде, күңелләрен җылытсыннар иде. Аларга сәламәт булып туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Үзебезнең бөтен көчебезне туплап, менә шушында пенсиядәге кызлар, бөтенебез кичке якта шушында килеп әзерләнәбез. Менә бу картоннарны да без ясаганда үзебезнең өебездән, магазиннардан алып киләбез инде. Шәхси эшмәкәрләр, оешма-предприятие коллективлары, гади халык көче белән район 30 миллион сумлык ярдәм оештырган. Ил, егетләр язмышына беркем дә битараф түгел. Бергә, бердәм булганда без көчле. Илебез Нәкъ менә кыен вакытларда безнең бердәмлеккә бәя бирелә дә торгандыр инде. Кичәдә катнашучыларны сәламләү өчен сүз Мөслим муниципаль район башлыгы Альберт Роберт улы Хуҗин чакырыла. Рәхим итегез. Хәерле кичләр, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле безнең геройларыбызның туганнары, балалары бар дип беләм. Добрый вечер, муслимовцы, наши земляки, родственники наших героев, наших парней. Вот сегодня собрались на мероприятии, которое называется «Мы вместе». И мы просто хотели с вами еще раз увидеться. Бөтенегез белән дә бер тапкыр күрешергә, башны иеп сезгә, менә монда бу чараларда катнашкан егетләребезгә рәхмәтләребезне әйтергә, менә барыгыз бит инде, менә без бүген әйт сөйләп китмәкче, сегодня хотели рассказать, какая помощь от района, вот от, не от всех нас, от нашей команды, от команды муслимовцев, мы называем команда Рузали, вот, да, я не знаю, как эту команду назвать, вот поэтому мы написали «Мы вместе», мы, потому что нет такой третьей команды, Мухановской, там, Митреевской, мы все сейчас как одна, очень дружная семья, сплотились, и в этот год вот, это очень явно нам показал. И мы делаем до сих пор очень большую, нужную для наших ребят, но на самом деле такую работу, которую не все муниципалитеты, не все районы могут сделать. Результаты очень хорошие, очень много чего сделано. Рузель в своем выступлении расскажет. Сөйләп китер безгә барыр даймы, менә ничә машина илтелгән, менә роликта да күрендеме, нинди ниләр, кемнәр ярдәм итәсе килә. Но минем инде әйтеп китәсем килде, менә роликта да ул теге ярты сәгать сөйләп булмый бит инде андаймы. Муханда менә ниләр свечкалар ясыйлар, Митрейдә ниләр сеткалар тегәләр, шулай бит инде. Менә Рузаль әйтә, алар гел расходный материал, гел кирәк ул дип, әйме? Безнең эшмәкәрләребез акчалар бирәләр, акчалар бирәләр дә, шул акчаларга основа сеткасы, аның материалы сатып алына, башка әйбер эшләрендә, запчастьләр машиналарга. Әмекәй халкы, менә Рузаль бик матур сөйләп күрсәтер әле, әйме, теге ВАЗ машинасын башта теге сатып алмакчы идек дип, халык җыелып, без үзебез күтәрәбез моны дип, бөтен Әмекәй халкы белән җыелып, ВАЗны сатып алып хуҗасыннан, аны ремонтлап, инде менә егетләребезгә җибәрделәр. Карамалы ПМКсын әйтеп киттеләр, Алгинский ПМК, әйме? Мин нәрсә белән ярдәм итәм соң дигәч, менә шулай иттереп мунча ясап бирсәм, алып барып җиткерә аласызмы дип Рузальдән сорадык, әйме? Алар да инде САК базасында менә Мөслим мунчасы дигән мунча алып барып, безнең егетләребезгә тапшырдылар да, инде алар сразу Рүзәл монда кайтып җиткәнче ике тапкыр мунча кердек инде, рәхәтләнеп чиратлашып мунча керәбез ди инде. Шуңа күрә шул шәмнәр, маскировочный сетьлар, ашамлыклар киптерделәр. Кемдер токмач ясый, кемдер башка әйбер ясый. Менә нинди маскировочный кызык киемнәр әзерлиләр, әйме? Балалар җылы флешкаларда татар җырлары яздырып җибәрәләр, хатлар язалар. Алар буенча да теге үткәнендә инде Рүзәл сөйләп киткән, бер солдат шул туктале хатым калган бит дип борылып киткәч, шул басып торган җиргә шартлавыч килеп төшкән, әйме? Шул хат ул җегетнең тормышын исән калдырган. Шуңа күрә әллә нинди кызык түгел инде, әллә нинди менә тормышка шундый үрнәк булырлык әйберләр эшләнелә. Шуңа күрә минем нәрсә әйтәсем килә? Менә кемдер үзенең вакытын жәлләмичә, кемдер акчасын белән ярдәм итә, әйме? Минем теге бөтен кешене монда кемнедер әйтеп китмәм, шуңа бөтенебез дип сөйлим, әйме? Илгиз Зәкиевичка мин сөйли башладым, чынлап та бик каты менә бик каты ярдәм итә. Әле кичә дә, бүген дә сөйләштек. Ярдәм кирәк булганда мине онытмагыз зинһар өчен дип. Менә шундый эшмәкәрләребез бар. Бирегез әле дигәнне көтеп тормыйлар. Нәрсә без теге үзләре шалтыратып миңа нәрсә, миннән нәрсә нинди ярдәм кирәк дип, әйме? Әле теге зур күләмдә ярдәм кирәк булганда без Илгиз Зәкиевичтан сорыйбыз инде. Менә 300 меңлек прицел алган ел тегесендә, монсында тагын ярдәмнәр күрсәтте, әйбәт кенә акчалата да ярдәм күрсәтә. Ниләр дә әнә печкалар дип әйтик бармы? Печка күрсәтегез, менә карагыз. Мин дә монда алып килеп сезгә күрсәтергә дип уйлаган, менә ул җыелган килеш. Әйме, менә шулай. Ни сыман гына, портфель сыман гына ачыла да, менә шулай куела. Моның эченә шул әнә шәм свечасы и 6 сәгать буе менә бу әйбер монда өстенә куеп тушенка да җылытырга була, консервада шунда торган кешеләрне дә җылыта ди. Әле Рүзәл сөйләп китер алар турында. Менә шундыйны бүген генә әле ул безгә тагын 100-не ясап, 1050-не ясаган иде. Хәзер тагын 100-не ясап, инде менә Мәлләтамакка илтеп бушаттык. Шуңа күрә нәрсә әйтеп була? Булды, рәхмәт. Фаизга, теге Фаит Фуатовичка шалтыраттык, Дамир Мирза Усмановичка шалтыратам минем кирәк булганда. Башка Ирек Шакирянович үзенең бөтен дуслары, хәтта Башкириядә булган эшмәкәрләрен җыеп, шулай ГАЗ машиналары җыеп, сеткалар ясап җибәрде. Бөтен кеше менә берләштек тә, бөтен кеше монда маташабыз. Шуңа күрә менә барыгызга да бик зур рәхмәт. Гаиләләргә әйтәсем килә, сез ялгыз калмадыгыз, сез ни түгел, менә без сезнең бөтенебез дә зур гаиләгез, әти-әниләргә түземлек, сабырлык итәсе килә. Һәм һәрвакыт мин әйтәм, бүген тагын бер тапкыр кабатлыйм, ниндидер соравыгыз була икән, ниндидер даже бәлки уйлыйсыздыр, юк, булмый инде, ярдәм итә алмаслар алар миңа дип. Алай булса да, үзегезнең авыл җирлегенәме, монда миңа хәтле килеп җитә алмасагыз, авыл җирлеге башлыгынамы, нигә нинди генә мөрәҗәгать белән чыкмасагыз, без менә бер район белән берләшеп, ничек булса да без ул сорауларга җавапны табырга тырышырбыз. Теге формально гына бер-беребез дә карамыйбыз. Шуңа күрә без бергә, без бердәм һәм без җиңәчәкбез. Рәхмәт барыгызга. Зур рәхмәт изге матур теләкләрегез өчен. Без инде хәзер рәхмәт хатлары тапшыруга күчәбез. 4 август көнне Мөслим районы Шуганка авылының Яшьләр урамындагы шәхси йортта иртәнге сәгать 9-да янгын чыгыла. Биредә әби белән бабай гомер кичергән. Йорт эчендәге 1939 елгы хатын-кызны махсус хәрби операция хезмәтеннән ялга кайтып төшкән Марсель Бәдретдинов ут эченнән алып чыккан. Татарстан Республикасы Гражданнар оборонасы эшләре һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы экстремаль хәлләрдә кешеләрне коткарган өчен Марсель Бәдретдинов акчалата премия белән бүләкләнә. Марсель бүгенге көндә ул безнең махсус операциядә, ә Марсельнең әти-әнисенә Бәдретдинова Эльвира Анатольевнага һәм Бәдретдинов Радик Рамазановичка рәхмәт хаты тапшырыла. Хөрмәтле, әйдәгез менә генә җыелып басыйк әле барыбыз да, җыелып барыйк. Истәлекле фотосурәт. Рәхмәт хаты. Хөрмәтле Фәндүс Хәмит улы, Мөслим муниципаль район советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үз исемемнән Украинада барган махсус хәрби операциядә катнашучы Ватаныбыз каршында хәрби бурычларын үтәүче райондаш егетләребезгә ярдәм итүдә, волонтерлык хәрәкәтендә актив катнашуыгыз өчен сезгә тирән рәхмәтемне белдерәм. Үзегезнең ярдәмчелегез белән сез егетләребезгә гуманитар ярдәм генә күрсәтеп калмыйсыз, аларга һәм барчабызга имин киләчәккә өмет бирәсез. Туачак һәр көн зур куаныч һәм шатлыклар гына алып килсен. Шундый ук эчтәлекле рәхмәт хаты белән Латыйпов Илшат Хәлим улы бүләкләнә. Насретдинова Нәзирә Сабирҗан кызы. Көчле алкышларга күмик әле. Шакирҗанова Илнара Илфат кызы. Яңадан барыбыз бергә бер фотосурәт ясыйбыз. Сибгатуллина Саҗидә Гыйсмәт кызы. Кашапова Гөлүзә Әнвәр кызы. Хафизова Фәния Рәис кызы. Гыйльфанова Илгизә Хисам кызы. Сәхәбетдинова Алия Мөбәрәкшән кызы. Хафизов Рушан Илсур улы. Галиева Зөлфия Зөлфәт кызы. Метрәй авыл җирлеге башлыгы Шангунов Илдус Вахит улы һәм җирлектәге волонтерлар. Филиппова Миләүшә Наил кызы. Егошева Валентина Геннадьевна. Романова Галина Степановна. Хайретдинов Илсур Фәнис улы. Симәк авыл җирлеге башлыгы Сәдретдинов Рифас Әбүзәр улы һәм җирлектәге волонтерлар. Тырыш авылы волонтерларына. Баев Ринат Галиәхмәт улы. Габдуллина Сәкинә Җәүдәт кызы. Басурина Альбина Юныс кызы. Шәһәр тибындагы Актүбә бистәсе волонтерлары. Актүбәлеләрне дә көчле алкышларга күмик әле, хөрмәтле тамашачылар. Тымытлык авылы волонтерлары. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле бер барыбыз бергә истәлеккә фотосурәткә төшик әле, әз генә җыелыйк. Әйдәгез әле, җыелабыз, җыелабыз. Әйдәгез ике рәткә басып, барыбыз да сыйсын өчен. Кызлар алга, егетләрне артка. Эшләгән игелегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Альберт Робертович, ашыкмый торсагыз иде. Шәфкатьлелек һәм гуманитар ярдәм өчен Халыкара җәмгыять фондының күкрәк медале белән Зигангирова Сания Фаил кызы бүләкләнә. Грамота һәм истәлеккә фотосурәт. Шундый ук рәхмәт хаты һәм күкрәк медале белән Егошева Людмила Анатольевна бүләкләнә. Людмила Анатольевна, әйдәгез әле, көчле алкышлар бүләк итик әле, дуслар. Һәм дә инде грамота белән, һәм дә инде күкрәк медале белән алыштыргысыз Мингазов Рүзәл Радик улы бүләкләнә. Истәлеккә фотосурәт. Зур рәхмәт, зур рәхмәт барыгызга да. Хөрмәтле дуслар, сезнең көчле алкышларыгыз астында сәхнәбез түренә Мизгел бию ансамблен чакырасым килә. Әйдәгез әле, безнең биючеләребезне көчле алкышларга күмик әле, дуслар. Зеленый, итәсез, ник алай итәсез, үзәкләрне нигә өзәсез? Сез кайсы илләрдән, сез кайсы җирләрдән, сагынмыйча ничек түзәсез? Онытылмас төшләр төшерә искә, үзегезнең туган ягыгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, ташлы булмаса әгәр җаныгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, ташлы булмаса әгәр җаныгыз. Sızlanasız икән, моңланасыз икән, хәтерлисез микән юлларны? Оныттыгыз мине, югалттыгыз мине, безгә кайта торган юлларны. Онытылмас төшләр төшерә искә, үзегезнең туган ягыгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, булмаса әгәр җаныгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, ташы булмаса әгәр җаныгыз. Хәтерлисез икән, моңланасыз икән, хәтерлисез микән юлларны? Оныттыгыз мине, югалттыгыз мине, безгә кайта торган юлларны. Онытылмас төшләр төшерә искә, үзегезнең туган ягыгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, ташы булмаса әгәр җаныгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, ташы булмаса әгәр җаныгыз. Онытылмас төшләр төшерә искә, үзегезнең туган ягыгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, ташы булмаса әгәр җаныгыз. Кайтырсыз барыбер, кайтырсыз әле, ташы Кайтырсыз, барыбер кайтырсыз, барыбер таш булмаса әгәр җаныгыз. Инде әйтеп узганыбызча, гуманитар ярдәм җыюда волонтерларыбызның роле бик зур. Үзләре башкарган хезмәт, гаилә мәшәкатьләреннән арынып, игелекле эшкә вакыт тапкан, үзләрен багышлаган һәркемгә без тирән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Фикеремне дәвам итеп, сәхнәгә волонтерлар төркеме җитәкчеләреннән берсе булган Сания Фаил кызы Җиһангированы һәм Алиакберова Айгөл Мөнәвир кызын чакырасыбыз килә. Рәхим итегез. Безне бигрәк каушаттыгыз. Бу медальнең, бу медальнең дөресен әйткәндә, минем әз генә өлешем бар инде. Монда һәрбер утырган кешенең өлеше күбрәк. Без аны барыгызга да бүлеп бирергә. Бик зур рәхмәт сезгә һәрберегезгә дә. Монда бөтен әйберне дә барысы да сөйләде. Шуңа минем сүзем шул. Быелгы ел безнең год семьи, гаилә бәйрәме. Гаилә Елы. елы дип игълан ителгән. Шуңа һәрбер безнең егетебез исән сау гына кайтсын ие, җиңү белән Алла бирсә, тизрәк кайтсын ие. Шуның өчен генә бар эшебез дә безнең. Рәхмәт барыгызга. Сөйләделәр. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә иң беренче безнең волонтерларга. Гүзәл бик олылап бөтен Татарстанның егетләрен гөрләтеп, якын итеп, бөтенесенең күңелен күреп йөрисез. Үзем дә ноябрь аенда барып кайттым. Беләм нәрсәгә икән. Волонтерларның нинди эшен, ничек барганын да беләм, аңладым. Моңынча аңламый идем. Егетләребез ничек итеп анда яшәгәннәрен дә аңладым. Моңынчы менә һәрбер кешегә барып кайтса, ул анда аннан соң кайтканнан соң ул безнең егетләр. Башкорт егет булса да, Казан егете булса да, хет Мәскәү егете булсын, ул минем егет, безнең егет дип яши башлыйлар аннан соң. Менә Рүзәл чыннан да ничә уже почти 2 ел була бит инде, әйме йөргәнегезгә. Йөрәк аша үздереп, үткәреп, бөтен әйберне күреп, бөтен әйберне бөтен дөньяга күрсәтмичә аны әйләнеп, исән сау гына кайтасыз. Егетләребездән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Волонтерларның эшләрен аны барысы да аңламый. Очень редко кто понимает это. Менә андагы яшәгән кешеләрне дә аңламыйлар. Ничек итеп яшиләр, ничек интегәләр, егетләребез интегә. Ул кешенең сүзе бар ул. Әй, ярар, алар ничаклы акча алалар, ярар. Алырлар әле үзләре. Аларның бит монда гаиләләре. Аларга да монда яшәргә кирәк. Алар безнең тынычлыкны саклыйлар. Һәрбер егеткә килеп аякларын үберим. Менә шулай. Һәрберсенә рәхмәт әйтерим, әти-әниләренә әйтерим. Шушындый горурлык белән егетләрне үстергән өчен. Барысына да әйтәм. Алар безнең геройлар. Рүзәл менә һәрбер шигыреңдә, һәрбер сүзеңдә алар безнең геройлар дисең. Дөрестән дә шулай. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә инде барлык халыкка. Һәм монда инде Мөслим генә түгел, Азнакай, Казан, Мәскәү, Башкорт, Донецк, Ростов, Белгород, бөтенебез берләшеп барабыз. Нәрсә барганын аңлыйбыз. Башта инде Мөслим аерым, Актаныш аерым, шулай торып йөрделәр. Һәм менә бер гаилә булып бөтенебез йөрибез. Рүзәл, кайчан барасың гына дип торалар һәрбер кеше. Рүзәл, Рүзәл диләр менә бөтен җирдә. Актанышларда да шулай диләр. Кызлар, кайчан сезнең машина бара? Менә берләшеп барабыз. Бөтен халык уянып бара. Ярдәм итәләр. Ярдәм иткән һәрбер кешегә бик зур рәхмәт әйтәсе килә инде. Бер бәләкәй шәм ап килсәләр дә, ул бит шундый бер ярдәм ул. Безнең егетләр җылыда булсын өчен. Бер бәләкәй генә әйбер булса да, ун сум булса да, барыбер ул ярдәм. Аның өчен исем өчен йөрмибез. Егетләребез өчен. Шуның өчен дә, Рүзәл, сине монда чакырасым килә, безнең Азнакай Лига добра группасыннан сезгә Мөслим районына Гүзәл бик зур рәхмәт әйтәсе килә безнең шундый әле недавно гына мин үземнең печатебезне ясап шундый горурлык белән сиңа тапшырам рәхмәт хатыбызны. Исән сау гына йөрергә язсын. Егетләребезне ташламыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә безнең барлык волонтерларыбызга да. Башкарган хезмәтегез өчен чын күңелдән тагын бер тапкыр рәхмәт әйтеп, кул чабыйк әле безнең хөрмәтле волонтерларыбызга. Эшләгән игелегегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын иде. Чын-чын йөрәктән әйтәбез бу сүзләрне. Һәм дә инде, хөрмәтле тамашачылар, Сәхнәбез түрендә үзләренең дәртле биюләре белән янәдән Мизгел бию ансамбле. Бас әйдә! махсус хәрби операциядә иң авыры хәрби егетләрне өзелеп көткән әниләренә, тормыш иптәшләренә һәм балаларынадыр, мөгаен. Үзәк өзгеч җилләрдә, зәмһәрир суыкларда, айлар буе хәбәре булмаган озын-озак көн һәм төннәрдә кайсы гына ананың йөрәге сыкрамыйдыр. Сезгә, хөрмәтле әниләр, бары сабырлык насыйп итсен Ходай. Биредә катнашучы аналар исеменнән Метрәй авылыннан хәрби егетебез әнисе Гөлназ Зәйнулла кызы Минһаҗева сүз ала. Рәхим итегез. Хәерле кичләр барыгызга да. 2022 елның 22 октябрендә безнең семьяга, минем малайга хәбәр килде. Минем малаем Мингазов Алмаз, беләсездер. 24 октябрь көнне сәгать иртәнге 4-тә Казанга алып киттеләр мобилизация белән. Иң беренче мобилизация белән китте минем малай. Ай ярым инде хәрби өйрәнүләр үттеләр. Менә Альберт Робертовичка рәхмәт әйтәсем килә. Казанга 4 тапкыр барырга автобус бирде безгә, әниләргә, улларыбыз белән күрешергә. Бик зур рәхмәт, Альберт Робертович. Сезгә рәхмәт. Хәрби өйрәнүләрдән соң 18 декабрьдә Алмазларны Украинага алып киттеләр. Шул вакытта инде аңлыйсыздыр, авыр көннәр башланды. Күпме елаулар, аналарның күпме яшь, күз яшьләре. Шуннан соң, ике көннән соң безнең Алмазыбызның хәбәре килми башлады. Борчыла башладык инде барыбыз да. Хәлләрне сорыйм алар инде менә солдатларның әниләре миңа шалтыратып, хәбәре бармы синең улыңның дип. Яңадан соң бер атна-ун көннән соң чит номердан шалтырату булды инде. Мин инде сразу шикләнеп алдым инде, минем Алмазымдыр бу дип. 31 декабрьдә хәбәре килде. Тиз генә сөйләштем инде, әни мин бик озак сөйләшә алмыйм. Монда сеть та юк. Без окопта ятабыз. Минем белән бар да яхшы, борчылма. Танышларга сәлам әйт, авылдашларга сәлам әйт. Минем белән бар да яхшы дип әйтерсең дип, сразу телефонны куйды инде. Яңадан шуннан соң тагы хәбәре бетте инде. Яңадан ике атнадан соң хәбәргә чыктык. Әни безне күчерделәр. Без ниндидер ташландык авылда, ташландык өйдә яшибез. Бар да яхшы. Ашаталар алай, киемнәр бирделәр дип инде хәбәр итте инде. Ул безгә иң җитмәгәне су диде инде. Эчәргә су җитми безгә диде инде. Яра яңадан күңелләрне тынычландырып, үземнең авылдашым Гүзәл хәбәргә чыкты. Ничек Алмазның хәлләре? Хәбәре бармы? Кайсы якларда микән ул дип сорады инде. Ул вакытта инде полк дигән әйбер, рота дигән әйбер дә белмибез инде. Ничәнче полкта, ничәнче частьта, ничәнче ротада икәнен дә белмибез. Даже кайсы якта икәнен дә белмидер инде балаларның. Шуннан соң тагы Рүзәл хәбәргә чыкты менә Гөлназ апа. Без гуманитар ярдәм җыеп барырга җыенабыз әле Украина якларына. Кирәк әйберләрең булса Алмазның, пожалуйста, посылка тутырып безгә җибәрә аласың диде инде. Без инде сразу инде күп иттереп тушенкалар ясадык инде. Менә рәхмәт Тойгелде авылы халкына инде сразу банкалар китерделәр. Баев Ринат абыйга бик зур рәхмәт. Ул инде сразу Тойгелде халкына инде хәбәр биреп, башка ярдәм дә күрсәттеләр инде. Шулай иттереп посылка тутырып җибәрдек. Хәзер инде егетләр китте инде, ул вакытта әле Рүзәл водитель егетләр белән генә әле, Галиев Линар белән генә инде. Хәбәргә чыгып булмый, связь юк бер җирдә дә, бер кемнән дә шалтыратып булмый. Безнекеләр вообще шалтырата алмыйлар инде. Яңадан инде Алмаз белән киткән бер егет, Гөлназ апай, Алмаз кайсы якта микән, менә Рүзәлләр килеп җитте, кайсы якта икән таба алмыйбыз диде инде. Хөснетдинов Илназ инде. Яңадан соң рәхмәт менә Рүзәлгә. Даже без белмәгән, кайда икәнен дә белмәгән Алмазны тапкан сразу. Әйдәгез алкыш куялы. Рүзәлгә хәбәргә чыктым инде. Рүзәл, мин әйтәм, таптыңмы Алмазны дим инде. Әйе, Гөлназ апа, таптык. Андагы хис кичерешләрне белсәң, күргәчтен дип язды инде миңа инде. Менә шул форсаттан файдаланып, менә рәхмәт әйтәсем килә. Рүзәлнең инде менә командасы күбәйде, Аллага шөкер, волонтерлар күбәйде инде. Менә Сония, Фәния апалар, Айгөл, Азнакайдан бик зур рәхмәт, нык ярдәм итәләр безгә. Постоянно хәлләрне сорап торалар инде. Нәрсә кирәк, барсын да сразу эзләп табалар. Барсына, барсына да рәхмәт. Һәм инде үземнең җитәкчемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Картлар йорты директоры Гөлнар Гарифьяннага да бар микән? Сразу хәбәр килү белән килеп җитте Кырыма. Матди ярдәм итте. Ә инде менә егетләргә килгәндә инде аларга исәнлек, саулык. Менә сезнең аркада инде без шулай тынычта яшәп ятабыз. Тамакларыбыз тук, йомшакта йоклыйбыз. Исән-сау туган якларыгызга әйләнеп кайтырга язсын, амин берүк. Һәм инде аларның әниләренә инде тоже сәламәтлек, сабырлык телим. Кояш нуры үтеп керә алмас. Җил дә исмәс, хәтта ул яктан. Керфек какмый хәбәр көтәсездер. Ут эчендә калган солдаттан. Мин әлегә исән, яраландым. Тик хәбәргә чыга алмадым. Бу тормышның бөтен матурлыгын монда килгәчтен генә аңладым. Бер туктамый атыш тавышына ничек түзәдер ул җир ана. Бу җирләрдә чишмә суы түгел, гөрләвекләр булып кан ага. Яңгыр кебек ядрәү яуган чакта, күккә карап сорыйм, Я Раббым, бу упкында мин калдым ялгызым, җан дусларны бик күп югалттым. Әле безнең күрәселәр алда, күрәсе бар язмыш кушканны. Догам булып дустым, дусны терелтәмен, догам белән җиңәм дошманны. Мин оныттым алсу таң атышын, мин сагындым тынлык тавышын. Өмет очкыннарын кулга тотып, ут эченә кереп барышын. Халкы өчен бар йөрәген биргән чын егетләр белмим, бик сирәк. Тормыш агышларын көйләр өчен, матурлыкны күреп сөйләр өчен исән кайту безгә бик кирәк. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Барлык әниләргә дә күркәм сабырлыклар бирсен иде Аллаһы Тәгалә. Газизләрегез белән күңелле, матур очрашулар гына насыйп итсен. Хөрмәтле дуслар, сәхнәбез түренә бик күп конкурс, фестивальләр лауреаты Гүзәл Галиеваны чакырабыз. Мамины глаза. что не погаснуть вам нельзя. Мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Махсус хәрби операция башланган көннәрдән үк райондашларыбыз турында кайгыртып, аларга кирәкле әйберләрне туплау эшен башлап җибәргән. Бүгенге көнгә кадәр инде 13нче тапкыр гуманитар ярдәмне хәрби операция барган җиргә кадәр илтеп, егетләребезнең кулларына тапшырган. Алар белән бергә бер сулышта булган Рүзәл Минһаҗевтан башка бүгенге кичәне күз алдына да китереп булмас иде. Хөрмәтле тамашачылар, иң элек егетләрнең узган ел ахырында соңгы баруларыннан ясалган видеоязманы карап китәргә тәкъдим итәбез. Ә аннан соң инде сүзне Рүзәлгә бирербез. Владислав, егетләребезгә дигән вазик барлыгы тора. Бабаларга дигән мунча. Шушы мунчаны ясауда безнең бөтен хезмәтен куйган Карамалы егетләре Әнис абый, аның Илсур, Карамалы авылы халкы, аның егетләре шушы мунчаны ясап бирделәр. Бөтен әйберебезне күтәрделәр. Яңа терминал. Вазифа хәзер не куймыйлар, консерваторлар куймыйлар нигә? Кояш төшмәскә. Специальный магазинда саталар. куясың, кояш чыга төшереп куясың. Нигезләрдә калган, милләт өчен янган егетбез. Алда чарлаткан, килмәгән сыныктан, тормыш арбасында бер. Кадерле солдатлар, без сезне якынлашып килүче Яңа ел белән котлыйбыз. Без сезнең белән горурланабыз. Һәм җиңү белән кайтуыгызны бик көтәбез. Хөрмәтле егетләр, менә инде без бөтен Мөслим халкы белән, бөтен район, ил халкы белән сезгә гуманитар ярдәмне җыйдык. Без сезне туган ягыбызда, Мөслимебездә һәм Татарстаныбызда көтәбез. Исән сау булып, сау сәламәт булып, яраланмыйча кайтыгыз. Без һәрвакыт сезнең белән. Бүген 30 февраль 2023 ел. Ай, бүген 23 декабрь 2000. Так, бүген 13 февраль. Бүген 13 декабрь 2023 ел. Менә тагын егетләр безнең килде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Карамал егетләренә, Алминский ПМКда эшләүчеләргә, алтын кул егетләр. Менә шушындый шәп мунча ясап алып килделәр. Кемнең кулы тигән бөтенесенә бик зур рәхмәт. Мөслим районына, Күрше районына да күчтәнәчләр алып килделәр. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Туганнарга, дусларга бик зур сәлам, бик зур рәхмәт әйтеп килә Рафаэль Сулеймановичка, Чаллы икмәге директорына, дин директорына үзенең оешмасыннан бик күп бүләкләр җибәргән өчен. Рәхмәт. Һәм әлбәттә шушы гуманитарный помощьны җыеп алып килгән егетләргә бик зур рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, Татарстан халкы, Аллага шөкер, Гүзәл абый безнең якларга чираттагы гуманитар ярдәмне китерде. Безгә зур рәхмәт. Чөнки группалар белән барабыз. Сезнең яннан бик каты язалар, без дә язабыз булса кирәк дип. Сезгә, бөтен волонтерларга, кем безгә ярдәм күрсәтә, барлыгына чын йөрәктән, чын күңелдән бик зур рәхмәт. Сезнең алда баш иябез. Җиңү безнең булачак. Рәхмәт. Барысына да сәлам, апа, җитәгез, рәхмәт безнең барыгызга алып килгән өчен бик зур рәхмәт. Исән сау кайтып китегез, кайнар сәлам әйтегез. Дуслар, менә безнең Алмазыбыз 13 тапкыр инде шушы Украина якларына килгән, без менә кечкенә генә КАМАЗ белән киттек. Исәнсез. Татарстаннан менә әле Рузаль килде тагын безгә гуманитар алып килде, гуманитар түгел, шунда ук шуны әйтәсем килә. Бик каты булыша безгә. Берничә гуманитар шөкер. Алар инде бер группада җырлар. Менә мин Аксубай районыннан Иске авыл малае. Менә монда ел ярым мин служить итәм. Үзебезнең илебезне саклыйм. Менә малайлардан шундый гуманитар безгә рәхмәт. Безгә яшисе килә, безнең шундый эмоцияләр белән калдыралар. Бик рәхәт алар килеп киткәч. Алар килеп киткәч, бер-ике шаярбыз. Иде дә сагынбыз. Воевать итә рәхмәт. Татарстанда кайнар сәлам! Хәлләр ничек, Илшат абый? Бергә служить итәбез Тукайский районыннан, мин үзем Азнакайдан. Барсына да бик зур сәлам. Победа будет за нами. Бөтен кешегә дә бар. Бөтен тел җәнлекләргә дә безнең Татарстаннан килгән гуманитар көндә ул татар этләренә ясаган җирләргә менә саклар дөньяны. Татарстан этләре шул тутырып җибәрде. Мөслим районында 11 ротага зур рәхмәт, Кәрмәнәгә килделәр егетләр, гуманитарный помощь, зур рәхмәт сезгә. Шалыдан бик зур рәхмәт, Мөслим, соседи наши, как сильно поддержали. Большое спасибо. За победу вместе победим, Да, вместе мы сила. Вместе мы сила, точно. Мөкәй халкына бик зур рәхмәт. Вазифаны ясаган өчен һәм Илгиз абыйга бик зур рәхмәт. Вазиф ясап булышкан өчен, алып килгән җегетләргә, иң беренче үзем, үзенең командасына инде. Бөтен кеше кемнәр ярдәм итә, бик зур рәхмәт. Сарман мөслимнәргә зур рәхмәт, Рушат абый, Рүзәлгә, Ямаев Илгиз абыйга, за помощь зур рәхмәт, яме 11 рота малайларыннан. Вместе мы сила, без булдырабыз. Мобилизация песиләребез дә бар. Нык олы эш эшлисез, безгә нык булышасыз. Рәхмәт бик зур сезгә. Мөслимнәргә, бөтенесенә, кем җыйган, кем булышкан, кем алып килгән, гаиләләрдә аерылып киттегез. Тоже сезгә нык опасно инде монда булырга. Но нык бик зур сезгә рәхмәт. Тимер батальоннан нык зур сезгә рәхмәт. Большое спасибо, привезли гуманитарочку. Все классно, печки, кстати, крутые, надо запатентовать. Большое спасибо, что они проделали такую работу, чтобы нам было тепло, всегда были сыты, всегда были одеты. Большое спасибо. Большое спасибо всем, кто принимает участие. Привет Алексеевскому району от меня. Рафаэль Сулейманович, спасибо вам огромное за ваши подарки. Побольше бы таких людей, как вы. А Запорожье привет вам. Авылдашлар, сезгә бик зур рәхмәт, асылларыгыз килеп җитте. Амин, рәхмәт. Победа будет за нами. Мөслим халкы, авыл халкы, район халкы, сезгә бик зур рәхмәт шушы әйберләрне җибәргәнегез өчен, безне ташламаганыгыз өчен. Әйберләрегезне, күчтәнәчләрегезне алдык. Чаллы икмәгенә шундый күп итеп күчтәнәчләр җибәргән өчен. Казан шәһәренең Галәм исемендәге 18 татар гимназиясенең укучыларына бик зур рәхмәт. Хатларыгызны укыдык. Шәп итеп мичләр ясап җибәргән өчен Агромастер оешмасына бик зур рәхмәт. Безнең өчен борчылмагыз. Җиңеп кайтабыз, җиңү безнеке булачак. Алмаз Мирзаяновка бик зур рәхмәт. Татарстан халкына, Балтачларга бик зур сәлам. Сиңа карыйм да бит. Шуңа акча тап. Әлдә син мин иптәшем Илнар булган, шуңа Илнар мин сразу запомнил. Кем аны син? Сәлам, егетләр. Чистай. Сәлам. Большой привет в Альметьевск, всем землякам. Спасибо вам за помощь. Победа будет за нами. Сүзләр юк. Кайтырга булсын, амин. Алла бирсен. Все перевязываем, смотрим, обрабатываем раны, если нужно, зашиваем сразу здесь же. То же самое методы операции проводят, здесь стерилизованные инструменты, при ампутации конечностей. Когда штурм был, у нас здесь было очень много, по 10 человек, если сразу у нас некуда, мы сюда кладем и тут же начинаем сразу, поэтому у нас все готовят. В шкафах все есть. Бывает и с инфарктами там поступают. Если осколочное ранение, обязательно бывает перелом костей, раздробление или вблизи шины, но тоже нельзя, поэтому тоже держим их. То есть у нас здесь расположено именно так, чтобы все было под рукой. Схватил, побежал, чтобы не теряя ни минуты, ни секунды. Мы очень благодарны, что вы у нас есть. Именно ваша помощь нас поддерживает, дает нам силы, энергии. Хочется, конечно, всем пожелать нам мирного неба, чтобы скорее все это закончилось. Но раз уж так получилось, еще немножечко потерпим. И скоро мы все вернемся домой с победой. Менә Гүзәл белән интернеттан, Инстаграмнан гына танышып, Аллага шөкер, шушы Украина кырларында күрешергә насыйп итте. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Гүзәл, сиңа аерым бик зур рәхмәт. Мин бер дә белмәгән кеше белән шулай танышып, үзебезгә дә очень приятно булды. Алган бүләкләрегезгә һәм дә инде килеп мине күреп киткән өчен генә булса да аерым бик зур рәхмәт сезгә. Халык кичәсенә бик зур сәлам. Татарстан шундый зур булса да, теге бер-беребезне таптык, ике Рүзәл очрашты дип әйтә алам. Историягә кереп бара торган көн. Молодцы. Просто от души рәхмәт. Поддержка ул тапачакларга тиеш. Без бергә булганда җиңү дә бездә булачак. Икенче очрашулар алла бирсә уже. Татарстанда үзебезнең туган илләребездә булырга. Туган як, Саба якларына бигрәк тә аеруча. Зур сәлам, Нияз, Шәмәрдән, Саба, может, берәрсен танып, күреп алыр. Большой күрештек белән. Күрешәбез заман. Рәхмәт, Рәхмәт, Гүзәл, килеп җитте. Рәхмәт, Рүзәл, рәхмәт, бик зур. Менә авылда исән сау гына килеп җитте торабыз. Бик зур рәхмәт. Аллага шөкер. Нык кирәк, нык җитми менә татар әйберләре, татар җырлары, татар ниләре җитми. Рәхмәт, бик зур. Хотел бы выразить слова благодарности Муслимскому району и всему Татарстану за гуманитарную помощь, которую постоянно нам помогаете. Много подарков вынесли вкусных и сладких. Спасибо большое. Всем рәхмәт! Нашему братскому народу с Поволжья огромное человеческое спасибо от наших бойцов. Низкий вам поклон, дай Бог здоровья. Победа будет за нами. Амин. Уфадан, Уфа егетләренә, Русланга бик зур рәхмәт. Темплары килеп җитте. Мин аңлыйм кайгыларын беребезгә. Сезгә авыр туры килә. Безгә еще да авыр. Таза районы, Урысу. Бик зур рәхмәт. Вот Мөслим маллары килде. Рәхмәт сезгә, җегетләргә, шулай булышкан өчен, килгән өчен, һәрберебезне поддержать итеп өйдәге җылына килгән өчен. Сезгә мондый зур эшләрдә исәнлек, саулык, гаилә бәхетләре барыгызга да. Кемнәр булышкан, булышкан кешеләребезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Башкир, Кугарчинский район. Татарстан, Нурлат. Мөслим, Баулы, Чистай, Уфа, Мөслим, Яр Чаллы. Ура! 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 Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, якташлар. Менә бу бару безнең инде бик мавыктыргыч та, кызганыч та, кызык та, тетрәндергеч тә булды. Җыена башлагачтын, инде без егетләребезгә ярдәм кирәк дигәчтен, иң беренчеләрдән булып безнең якташыбыз, танылган җырчыбыз, горурлыгыбыз Алмаз Мирзаянов хәбәргә чыкты да, минем инде үзебезнең егетләргә ярдәм итәсе килә дип, 50 мең акча бирде. Шуннан башланып китте. Без инде Яр Чаллы икмәге генераль директоры безнең якташыбыз, Мәлләтамак авылы егете Рафаэль абый Сөләйманович безгә инде бер газель ашамлык бирде. Егетләр безгә продукция, чәкчәкләр, бик баллы тәм-томнар бер газельне безгә биреп җибәрде. Аннан соң инде Илгиз абый, Агромастер оешмасы, егетләр безгә шундый мич кирәк дигәчтен, 50 мичне ясап бирде. Шулай иттереп җыелып, без инде җыена башладык һәм машина эзли башладык. Иң беренче инде язгачтан, Әмәкәй егетләре хәбәргә чыкты, безнең авылда бер карт кына бабайда УАЗик бар. Әйдә шул УАЗикны ремонтлыйбыз, диделәр инде. Без инде сөйләштек, анда бит безнең сервис тотучы Илгиз абый бар. Илгиз абыйга әйттем дә, ул УАЗикны беләм мин, апчыгам да ремонтлый башлыйм, диде. Бәясен яңадан сөйләшербез, диделәр. Ярар, хәзер шуннан соң Илгиз абый чыкты, машина ремонтлый башлады. Ике көннән соң шалтыратам, Илгиз абый, ни хәлдә анда безнең УАЗик, дим. Илгиз абый авыр итеп сөйләшә, энем, мин аны ремонтлый алмыйм, чөнки миңа кичә кич белән инсульт булды, ди. Ул реанимациядә я. Ләкин борчылма, безнең егетләр аны җыеп бирерләр, диделәр. Шул кич Әмәкәйгә бардым, карыйм, бөтен Әмәкәй халкы җыелган, аның егетләре, абзыйлар җыелганнар, УАЗикны рәтләп яталар, һәм инде алар шушы бер атна эчендә УАЗикны сүтеп җыйдылар, от и до ремонтладылар. Без инде аны алырга баргачтын, 50 меңгә дип сөйләшкән идек, абзыйлар әйтә, егетләр, борчылмагыз, бу безнең авылдан бүләк, бөтен бәяне авыл халкы белән үзебез күтәрәбез дип, безнең егетләргә шушы УАЗикны бүләк иттеләр. Шундый җиңеллекләр белән башланган эш, хәзер инде егетләргә язабыз бит, нинди ярдәм кирәк дип, безгә яздылар инде. Без хәзер передовойда, безгә бик авыр. Мунча керә алмыйбыз, берәр Уралга тагы бирмәле, берәр мунча булса, бик яхшы булыр иде дип, группаларга яздым. Иң беренчеләрдән булып, Карамалы егете, Алга оешмасының җитәкчесе, Алга ПМКсының Дустым хәбәргә чыкты. Һәм ул инде Рүзәл, безнең теләк бар, шушындый мунчаны ясап бирергә диделәр. Һәм инде менә САК базасында шушындый мунчаны ясадылар алар. Шушы бер атна эчендә Әмәкәй халкы белән җыелып, шушы оешма 10 сантиметр утеплительләр куеп, кайнар су, салкын су, мунчаның инде кырдан ягылмалы утлар керттеләр инде аккумуляторлар белән яндырып йөри торган иттереп. Һәм шулкадәр уңышлы мунча булды ул. Аны инде без илтеп тапшырдык. Видеода күргәнсездер, көненә 50 егет шушы мунчаны керә. Карамал егетләренә чын йөрәктән зур рәхмәт. Әйбер күп. Ул бит әйбер булса да авыр, әйбер булмаса тагын да авыррак. Бусында шунысы җиңел булды, кулларны тапшырырга әйбер күп булды. Үзегез күргәнсездер, Мәлләтамак авылына җыйдык, анда инде йөрерлек тә урын калмаган иде. 565 егеткә именной посылка алып бардык. 565! Һәм общий тигез булган күчтәнәчләр алып бардык. Безгә аерма юк, без кайсы районнан, кайсы авылдан, без инде барлык егетләргә дә булышырга тырышабыз, чөнки анда бик авыр хәлле егетләребез бар. Шушыны төяргә уйлагач та әйбер күп бит. Барырга булгач та безгә зур машина кирәк. Рүзил дустыма чыктым, Мухан егете, Илшат абый белән алар бер сүзсез риза булдылар. Менә шушы 13 метрда 60 сантиметрлы фураны тутырдык. Бер буханка УАЗик, бер простой УАЗик. Аннан соң сарманнар алып килде квадроцикл, азнакайлар белән кушылып. Аннан соң шушы мунча, өченче УАЗикны без тагып алып бардык, Уфа егете. Күгәрчен егет Илгиз абый өстерәп алып барды ул аны. Аннан соң Рөстәм үз машинасында дүрттә утызлы прицепны өстерәп барды, Спортач машинасында. Бөтен район җыелды моны төяргә. Без инде ике көн төядек. Шундый җылы, рәхәт көннәр булды, 46 градус. Күңелле итеп кенә без инде машиналарны ТМК МСУ ишек алдында төядек. Аның инде көртләрен ачарга булышты безгә Мост оешмасы, аның трактористлары. Фиргать абый Әсхәтовичка зур рәхмәт. Әзерләп, урыннарын әзерләп куйдылар. Шушы салкында инде беренче көн машиналарны төядек, икенче көнне бөтен район халкы белән, инде анда йөздән артык кеше булгандыр, без төядек бөтен әйберне. Борчылабыз сыеп бетмәс дип, ләкин Аллаһ безгә җиңеллеген бирде, шушы әйберләрне төядек. Әле Чистай, Чистай районыннан 70 матрас бирделәр безнең егетләр өчен. Аннан соң инде без ул вакытта алган идек 100 кило парафин. Шул 100 кило парафинны безнең авыл халкы, авыл авылдашлар, район халкы парафин эретеп җибәрделәр. 22 маскетка алып бардык ул вакытта. Шулай иттереп, төялеп, юлга чыгып киттек. Шушы 46 градус ие, инде хәзер бер көн баргач, көннәр җылыта башлады. Җырлый-җырлый барып, без инде шушы Волгоградларга барып җиткәч, буран әшәке. 6 сәгать, 6 сәгать без пробкада утырдык. Җырламаган җырлар, сөйләмәгән анекдотлар калмады Илшат абыйлар белән. Аннан соң барып җиттек һәм башланды инде чын тормыш. Иртәнге сәгать биштә кереп киттек читтән, границадан. Илшат абыйлар инде алар зур шәһәргә керделәр, ә без инде кереп киттек шушы кайнар точкаларга. Иң беренче госпитальгә кердек без, менә видео ахырында күргәнсездер. 700 метрдан анда инде фронт сызыгы. Безне инде анда каршы алдылар, анда болай гына кертмиләр. Сопровождение белән кердек, медикаментларны бирдек. Күргәнсездер андагы шатлык, андагы юклык. Менә медиклар мине аңларлар. Шушы врач әйтә, мин ди соңгы кататорны куйдым да егетләргә ди. Икенче яралы килсә нәрсә куермын дип утырам ди. Һәм менә сез килеп төштегез, күктән Аллаһ төшергән сыман булды ди. Менә гади генә кататорны алар сөенә-сөенә шулай үзләренә алып калдылар. Без инде алар белән әйберләрен тараттык. Безнең анда унлап егетебез бар. Бу юнәлештә соңгы киткән Соңгы киткән егетләребез, аларга инде шушы мичләрне, бөтен әйберне бүлеп калдырдык. Һәм кайтып киттек. Инде кайтырга чыктык, караңгы. Хәзер бит инде чама белән генә барабыз. Теге карыйсың, битмәч юлларын ашап китә инде. Кайтып барабыз, Ленар абый әйтә, шушындамы, шушында ди. Барабыз да барабыз, матур урманнар инде, бервакыт дөм инде. Туктап сораган идек военныйлардан, сез передовойга кереп барасыз, диләр инде. Аларга инде күчтәнәчләрне калдырдык та кире борылып чыктык. Связь юк берничек тә. Чыгып та булмый, кереп тә булмый. Икенче якка барабыз, әле бу якка барабыз. 9 сәгать йөрдек тә инде адашып, төн җиткәндә чыгып киләбез. Алмаз шалтырата Исламбаев, ул бит инде безне каршы алырга тиеш иде. Алмазның бик матур сүзләр әйтте инде безгә. Шулай иттереп бергә кушылдык та кайтып киттек. Мин беренче тапкыр күрдем Алмазның күзләре шундый зур икәнен. Алардан. Шулай иттереп кайтып кундык та инде. Икенче көнне шушы буран бит инде, әле бу тирәсендә Украинада кар бар. Монда без ак сеткаларны калдырдык, хәзер инде фура белән кузгалдык, өчебез тоташтык бит инде, барабыз. Әнә саз башланды, тау, буран, фура белән менеп булмый. Ләкин инде Аллаһ рәхмәте белән килеп туктады инде военный машиналар, алар инде Ураллар, безнең грузовойны өстерәп алып менделәр. Һәм инде Донецкий ягында безнең инде шушы егетләребез каршы алды. Менә шушы заправкага туктадык, инде анда егермедән артык безнең егетләребез каршы алдылар. Без инде әйберләрен бушата башладык. Дүрт Урал белән килгәннәр, өч УАЗик, аннан соң Нива машиналары да инде шушы заправканы каплап алдык. Бушатабыз инде бөтен әйберләрне. Анда утлар да бетте, эшләми дә башлады инде, безне, может, каргап та калганнардыр инде бу заправщиклар. Һәм инде хәл бетте, бөтен посылканы бушатырга кирәк машиналарны алыр өчен. Инде бушатып бетердек дигәндә генә Аллаһның рәхмәте белән бер кран килеп туктады. Уйлап карагыз, Украинада кран машинасы. Аны әле Татарстанда табырга бик авыр. Хәзер шушылай иттереп кран белән алып куйдык мунчаны, аннан соң УАЗикны. Шулай итеп бушаттык та инде һәрбер направлениегә кирәк әйберләрне тутырып, әйбер күп булгач шундый рәхәт, рәхәтләндереп бирәсең бөтенесенә дә кемгә нәрсә кирәк. Шулкадәр теге алдан бүлеп куйган сыман булды. Әйберләрне калдырдык, инде караңгы төшә башлады. Киттек икенче юнәлешкә. Хәзер анда барганда караңгы бит инде, менә шушы сарманнар, азнакайлар җибәргән квадроциклны калдырдык, бер УАЗикны калдырдык тагып барган инде. Безнең анда 32 мөслим егете хезмәт итә, ләкин алар икесе генә чыга алды, хәзер инде чөнки бик авыр. Чыгар өчен иртәнге дүрттән алтыга кадәр генә аларга вакыт бирелә, чөнки томан күтәрелгәндә аларны күрмиләр. Шулай чыгалар да, алар безне көне буе көттеләр. Әйберләрен калдырдык та, иң нык йөрәккә үткәне шул булды. Егетләр, хәзер бит инде без чиста сулар алып бардык. Ул чиста сулар монда 46 градуста теге бозланып, шушылай йомырланып беткәннәр. Егетләр, кемнәргә су кирәк дим. Миңа, миңа кирәк дип, менә шулай чиратка бастылар. Белсәгез, андагы тетрәнгән мизгелләрне 21 нче гасырда да шулай суга тилмергән кешене күрү, әлбәттә, бик авыр. Хәзер егетләргә шуны суны тапшырдык. Өстәп кенә әйтеп китәм, границага чыккачтын телефон эшләп китте. Хәзер Мөслим белдерүләре дигән WhatsApp номерыннан хәбәрләр килә. Мөслимдә су бетте. Хәзер якалы носкины жу ничек жуабыз? Өч баланы киендерергә, жуындырырга урын юк. Эй, тотындылар зарланырга. Эх, мәйтәм, шушыларны алып барырга менә монда. Ярар, өч сәгатьтән соң суны ялгадылар. Укып барам бит инде, төнге уникедә Мөслим егетләре суны ялгады, суны бирде. Берәрсе рәхмәт әйтеп язса шунда. Шундый рәхмәтле халык бездә. Шушы уйлар белән бит инде хәзер дальше кузгалдык. Төнге сәгать 9, без инде тагын бер ноктабызга барып җиттек. Хәзер бушата башладык. Өчтән бере бар грузовойның. Безгә өем кирәк бушатырга. Анда уже ямь-яшел, анда туктарлык бер урын юк. Хәзер ком өеме эзлибез бит инде. Андагы бер егет әйтә, Илдар әйтә, монда бер ком өеме бар, әйдә ди, шуны барып сөйләшик әле ди, дорожный каршысында ул ди. Бардык, кечкенә генә дорожный. Хәзер кердек тә инде каравылчылардан карыйбыз, виса тора. Шулай гел безне көтеп торган сыман, шундый матур кына утлар янып тора бу висада, әкияттәге сыман инде. Абый әйтәм, бу висаны безгә биреп торыгыз әле, шушы УАЗикны төшерер өчен генә. Хәзер, о, начальникка шалтыратырга кирәк, тегеләй кирәк, болай кирәк диләр инде. Безне борып чыгарганда, кире борылдым да, абыем әйтәм, 3000 километр ярым без килдек шушы УАЗикны егетләргә тапшырырга. Әгәр дә бу УАЗик бүген Передовойга барып җитми икән, безнең анда 50 дән артык егетебез гомерләре өзелергә мөмкин. Әйдәгез, шушы Нива, шушы Висаны безгә бирегез һәм без аны җиңел генә бушатабыз дигәч, бер мыеклы гына абый начальнигына шалтыратты. Начальнигы бик яшь кеше булды, килде. Әйдә, проблема юк, ярдәм итәбез. Бөтен бөтен оешмасын уятты, унбишләп рабочие чыктылар, әйме, әнә видеода күргәнсездер, амкадорлар белән безгә ут яндырып тордылар, әйме, шушы өчтән бер калган фураны бушатып бетердек. Хәзер төйибез бит, прицепка тутырырга кирәк. Менә прицеп, дүрттә утызлы прицеп, шуңа без әйме өчтән бер фураны тутырдык. Өч тонна ярым без шушы прицепка төядек шушы әйберне. Крылолар сыгылып бетте, тәгәрмәч крылога тия, крылоларны салдырдык. Үзем уйлыйм, әйтәм, бу прицеп барып җитә икән егетләргә, бу инде Мөслим уртасындагы пьедесталга коймалы прицеп булачак. Шушылай иттереп төяп бетердек, бөтен әйбер сыеп бетте. Инде төнлә кузгалдык. Иң авыр точкаларга барабыз, тәгәрмәч шартлый. Безнең көз көне киткән егетләребез Запорожье ягында. Иң нык эчтәгесе, иң нык авыр ноктада безнең чын героебыз, иң яшь егетләребезнең берсе, Олы Чакмак егете Радик Гыйльметдинов иң авыр ноктада хезмәт итә бүгенге көндә. Бик каты яраланулар алды ул, ләкин Радик бирешмәде, безне каршы алырга дип, без инде көнен сөйләштек, сәгатен сөйләштек. Хәзер прицепны без калдырдык та, ике машинага төяп кереп киттек. Аның юлының начарлыгын күрсәгез, дуслар, анда бату үлмәле. Хәзер Радик шундый ярсу, күрешәсе килә инде. Менә уйлап карагыз, туган яктан килгән кеше белән күрешәсең, йөрәкләр дөп-дөп тибә. Все, Рүзәл, шул сөйләшкән җиргә чыгам, ди. Менә шулай гел барабыз, безгә 8 сәгать барырга кирәк, бер көн барырга кирәк. Һәм барып җиткәндә Радик әйтә, передовойда мине алыштырыр кеше юк, ди, Рүзәл, чыга алмыйм, ди. Хәзер барып җиттек Кольцо, бер бәләкәй генә авыл. Хәзер бит инде кире чыгып булмый, кунарга урын юк безнең анда, караңгы төшеп килә. Егетләр, кайда калдырабыз ди без инде. Хәзер бит тотып ул кадәр әйберне урам уртасында калдырып булмый. Юк, хәзер эзләп таптык авыл советын. Авыл советын таптык та инде, әйтәм, шулай ярдәм калдырырга кирәк. Егет иртәгә генә килә безнең егет. Ярар ди, сүз юк ди. Хәзер Радикның әйберләрен керттек. Апам әйтәм, бусы безнең туган як оешмасы биреп җибәргән күчтәнәчләр. Халыкка кемгә бирәсегез килә, бирегез дим. Шул шул сельсовет әйтә, энем, ди, мин мондагы халыкка бер генә әйбер дә бирмәс идем, ди. Монда, ди, 70 процент каршы, ди. Россияне сүгәләр, ди, ләкин Россиядән килгән гуманитарканы иң беренче шулар алып кереп китә, ди. Мин лучше егетләргә бирмим, ди. Шулай итеп алып калды. Һәм Радик дигәннән бер генә сүз әйтим әле. Яңа ел алды. 29 гыйнвар. 29 ә мин дә ворон сыман көннәрне үти башладым инде. 29 декабрь күрше районнан бер апа чыга. Рүзә, минем кырдагы бик актив апа, мәдәният хезмәткәре, аның оныгы бар. Малай мобилизация эләкте дә китте хезмәт итәргә. Бер баласы бар, ике яшь ярымлык. Ләкин була бит шундый шундый очраклар, районнан да бүләк бирүче юк һәм оешмадан да бирмиләр. Ул әйтә, берничек җайлап булмас микән? Ләкин без иртәгә Алабугага барабыз, ди. Безне кунак итеп чакырдылар, ди. Ярай, икенче көнне булды, шалтырата бу. Рүзә, бардык, ди. Чыршылар биеделәр, уйнаттылар чыршы буенда. Килеп җиттек, бүләк тараталар. Безгә килеп җиткәчтен, сез списокта юк, сез безнең садикка йөрмисез, диделәр. Уйлап карагыз, ике яшьлек балага шушы ничек аңлатасың? Без инде тиз генә Метрәйдән Әнвәр абыйдан киемне алдык та, бүләк алдык та, киттек шушы районга. Бардык. Кердек шушы сабыйга. Шигырь ятлаган, ике яшь ярымлык чатка сөйли. Матур шигырен сөйләде. Киек каз юлларын җырлады. Чыршыны әйләндек тә. Кызым, мин тагын бер елдан киләм. Сиңа нәрсә алып килим дим. Сиңа нәрсә кирәк? Бабай, миңа әти кирәк. Әти кирәк. Ике яшь ярымлык сабый. Аңа башка бер әйбер дә кирәк түгел. Шушы сүзләр йөрәккә бәрде. Куйдым Инстаграмга, мәйтәм, егетләр, дуслар, ярдәм итик әле. Шушы игътибарсыз калган гаиләләргә дип. Иң беренче Радик чыкты, Гыйльметдинов, Гильмутдинов Радик Украинадан чыкты. Рүзәл, мин шушы сабыйларга ярдәм итәм, ярдәм җибәрәм дип 30 мең акча салды. Радикка алкышлар. Форсаттан файдаланып, шушы безнең героебызны, горурлыгыбызны үстергән Радикның әнисе Фидания апа биредәдер. Фидания апа, чыгыгыз әле безнең янга. Көчле алкышлар белән шушы геройны, шушы безнең Мөслим горурлыгын, иң яшь егетебез Радик Гыйльметдиновны үстергән Фидания апабызга көчле алкышлар. Фидания апа, без сезнең алда башыбызны иябез. Сез чын герой үстергәнсез, чын горурлык. Шушы Радик аркасында 60 бала 60 бала Яңа ел күчтәнәч алды. Бу горурлык түгелме, дуслар? Бу горурлык. Гади генә бер авылда туып, шунда үсеп, үз теләге белән туган илне, туган җирне сакларга киткән егетебез нинди зур җәрәхәтләр алды. Ул үлемнән калды. Ләкин аның йөрәге зур. Ул шушы ярдәмне егетләребезнең балаларына бүләк итте. Һәм без шушы геройны үстергән горур герой анабызга безнең Егетбез төркеме исеменнән кечкенә генә бүләк бирәбез. Фидания апа, кабул итеп алыгыз. Бу самавар, кайнар чәйләр көтеп торсын безнең Радикны. Һәм шушы чәйләрне эчеп Радик белән бер өстәлдә утырырга язсын. Иң мөһиме, догадан калдырмагыз. Әни догасы ул, иң көчле дога. Чын йөрәктән зур рәхмәт. Хәзер шуннан кузгалдык. Менә иң соңгы киткәннәр, менә без беренче тапкыр кердек. Шушы Запорожье ягына, аның авырлыкларын күрсәгез, анда чәчелеп беткән егетләр, монда бер егет, тегендә ике егет. Хәзер шушылай итеп, бик авыр точка инде, мин исемен әйтеп тормыйм, шунда барып җиттек, безне Мөслим егете каршы алды. Үз гомерендә ул кадәр матур татарча сөйләшкән күргән юк иде. Четко татарча сөйләшә, кочаклаплар алды. Хәзер аңа бер калдырдык та, Сарманнан өч егет бар безнең. Бик авыр җирдә. Шуңа керергә торабыз. Бу егет әйтә, Рүзәл, минем анда сезне кертәсем килми. Ул шулкадәр куркыныч җирдә, ди. Анда минем йөрәгем кушмый сезне анда кертергә, ди. Мин сорыйм, Динар абый, керәбезме, дим. Керәбез, әйдә, ди. Хәзер машинага тутырдык, прицепны калдырдык бит инде. Шушы УАЗикка тутырдык та инде. Мәйтәм, син безне озат шушы авыл җиренә кадәр. Аннан үзең кайтып китерсең. Ярар, шулай сөйләштек инде, инде кузгалырга торабыз. Командир очып чыкты да, мин ди боецны бирмим, ди. Ул юл полный обстрелда, ди. Анда, ди, менә шушылай тау сыман, ике яктан атып кына торалар. Тем более сезнең ак машина, птичка сыман гына сезне сразу манчыйчаклар. Мин, ди, военный буларак, ди, анда сезгә киңәш тә итмим, керттермим дә, йөрттермим дә. Иртәнге дүрттә алар үзләре чыгачаклар һәм шуннан бирегез, дип, безне шулай бордылар. Ярар, хәзер шуннан кузгалдык. Безнең инде яраланган егетләр янына кердек. Госпитальдә Днепр буенда инде бу. Анда бардык, егетләрне таптык. Сез аларның барысын да видеода күрдегез. Анда аерым тормыш, госпитальдә аны сөйләп минем сүзем дә җитми. Ярар, шуннан соң чыктык, тәгәрмәч тишелә, инде генә берсен ясыйбыз, тәгәрмәч тишелә. Песиләрне тараттык инде, аның иң кызыгы шул, хәзер бит инде машинада барабыз. Уйлап кара, 8 песи белән бер кабинада барып карагыз әле сез. Бер атна буе. Сөйләшергә сүз калмады. Берсе муенда йөри, берсе монда йөри. Хәзер төн бит инде әйме. Хәзер блокпостларда постоянно туктаталар төнлә, чөнки уннан соң йөрергә ярамый. Инде блокпостка барып туктыйбыз, ишекне ачабыз, песиләр чыгып чабалар. Теге военныйлар ниләре белән, мылтыклары белән шул песиләрне куып йөриләр. Безне тикшерүче дә юк инде. Песиләрне тутырабыз да тагын шулай кузгалабыз. Шулай итеп бу песиләр дә барып җитте, чөнки анда иң нык хәзерге безне борчу тычкан. Тычкан белән ул кадәр тычканны, аны менә бөтен Рәсәйдән җыйсаң да ул кадәрен җыеп булмыйдыр. Анда ул ничек пропискага кереп беткәннәр алар. Сөйләп аңлатмалы түгел, менә болай итеп касканы куялар, әйме? Иртәнге ачалар, уже анда тычкан балалап ята. Шул кадәр уңдырышлы җир дим мин аны, әйме? Чөнки басу тулы икмәк, боларга җылынырга җир генә кирәк. Ләкин без уйлап таптык, сарык җыны, сарык җыны яндырасың икән, ул искә түзә алмыйлар, ике суткага болар югалалар. Ике суткадан тагын танаулары эшли башлый, тагын кайталар. Һәм тагын бер яңалык, оказывается, тычканнарның да чирләре бар икән. Коронавирус дигән. Шундый махсус агулар алып бардык. Бер тычкан шушы бодайны ашый да, бу сәгать ярымда чирли башлый. Маңкалый да инде бу, хәзер салкын башлана бит инде, тамак төпләре шешә инде. Һәм бер-берсенә җога болар. Гаиләсенә кайтып тутыра бу чирен, тегесенә тутыра. Шулай итеп, бу коронавирус чире белән анда полный карантин, тычканнар инде әкренләп юкка чыктылар. Төнлә барып җиттек, инде хәзер тәгәрмәчне дә карау юк, тишелгәнме тишелгән, өстерәлеп барамыз инде прицеп инде. Барып җиттек, шушы инде безнең ахыргы нокталар бит инде бу. Каршы алдылар егетләр, анда инде бик күп районнар. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә 6-7 район гына йөри Татарстаннан гуманитарка белән. Ә башка районнарга алып барырга бик авыр. Йөрмиләр. Аңлата алмыйм сәбәбе нәрсәдәдер. Менә үзегез күрдегез, безнең районнан 256 егет без шуларга алып бардык һәм калган районнардан 575 калган районнардан. Чөнки әйбер алып киләләр, берсендә юк дип булмый. Чөнки әниләр күз яшьләре белән шушы пешергән ипиләрне алып килә. Ярар, кундык. Хәзер посылканы тараттык. Инде кайтырга чыктык. Менә йөрәк әрни. Беләсезме нигә? Бер посылка калды. Именной бер посылка калды. Тимур Решетников. Моның турында бер хәбәр дә юк. Абсолютно передокка кереп киткән. Өч атна моның хәбәре юк. Посылкасы бездә. Үзем уйлыйм, эй Раббым, шушы егетне табырга бер бәләкәй генә җеп бирсәң иде, бер бәләкәй генә мөмкинлек бирсәң иде, без аны табырга дибез. Хәзер барып ятабыз. Менә ничек Аллаһка ышанмыйсың? Бер зур шәһәр кырыннан узабыз, Украина эчендә бит бу. Интернет эшләп китте. Инстаграм эшләп китте Украинада. Хәзер карыйм, бер җырчы егет җырлый әни турында. Эх, кайтсам иде әнием дип бик моңлы җыр җырлый. Күреп торам Украинада бит инде сразу яздым, брат, мәйтәм, син кайсы яктан? Мин Балык бистәсеннән үзем, әлеге вакытта Укропстанда. Мәйтәм, син кайсы авылда? Һәм ул яза Решетниковның авылын. Мин моңа язам, номерын җибәрәм, мәйтәм, миңа шалтырат. И, катып калды интернет, үлде. Теге сәгать тора да тора, тора да тора, юк хәзер. 70 километр калды границага, төн. Кереп кундык та инде. Ләкин күңел шикләнгән иде. Скриншот ясап куйдым бу егет турында. Мөслим егетләренә җибәрдем. Кундык бит инде. Инде чыгып китәргә 70 километр калды. 2 сәгатьтә бездән чыгабыз, уже тыныч җир. Егетләр, мәйтәм, менә бу җырчы егеткә чыгыгыз, табыгыз ул егетне, миңа хәбәргә чыксын, шалтыратсын миңа ничек булса да. Һәм картадан карадык, 12 сәгать ул Украина ул ягында Решетников булган авыл. Иртән тордым да бөтен белгәннәрне укыдым. Аллаһым әйтәм, барып җитәргә насыйп ит безгә. Кузгалдык, ярты юлны җиткәчтен бер номер шалтырата. Рүзәл, бу мин, Камил. Мин шул авылда. Мәйтәм, брат, сәгать кичке бишкә барып җитәбез. Безне каршы ал, Решетниковны передовойдан алып чык, безне күрештер дә кире кертеп куерсың, дим. Бу уйлыйм, үзем уйлыйм ди, үзем нәрсә сөйләгәнне аңлыйм ди, ну аңламыйм да ди. Командирга шалтыраттым синнән соң автоматически ди. Решетников Тимурны перевойдан, передовойдан алып чыгыгыз, аның якташлары килә, очраштырыйк та, кире кертеп куербыз ди. Командир ниләр генә әйтеп бетермәде ди инде, куа язды ди, передовойдан бүтән кешене алып чыгарга ярамый. Шулай итеп кичке кичке биштә барып җиттек. Посылканы калдырдык инде без. 2 21 көн Решетников бернинди хәбәргә кермәгән иде, чөнки заданиедан Ул чыга алмый. Икенче көнне иртәнге 7-дә ул чыкты, безнең посылкаларны алды. Аллага шөкер, 87 кешедән җидәү исән калды һәм берсе безнең Тимур Решетников. Җиңел түгел. Анда хәлләр җиңел түгел. Без инде сезгә монда аның бер 3 проценты гына сөйлибез. Ләкин мин шуны беләм, безнең мөслим егетләрен, безнең татар егетләрен Аллаһ саклый. Аллаһ саклый, сезнең догаларыгыз саклый. Двухсотыйлар бик күп. Төнлә мин телефонны алырга куркып ятам. Күрше-тирә районнардан Сез белсәгез, бер бәләкәй генә районга егермешәр кеше кайта. Иң авыры шушы. Халкым, без чынлап та берләштек. Безне шушы авырлыклар берләштерде. Әз генә күктән җиргә төшик әле. Менә, беләсезме, мин анда нигә барам? Миңа әйтәләр, Рүзәл, менә унөченче, ундүртенче тапкыр син нәрсәгә барасың анда? Бөтен дөньяңы, бөтен гаиләңе, бөтен тормышыңны куркыныч астына куеп. Беләсезме, нәрсә өчен барам? Беренчедән, шул егетләрнең күзләрендә шатлык күрер өчен барам. Икенчедән, чын тормыш күрер өчен барам. Анда чын тормыш. Анда беркем дә маска кимәгән. Анда ихластан сөенәләр, ихластан шатланалар, суның тамчысының кадерен беләр, ипи валчыгының кадерен беләләр. Менә анда чын тормыш, анда чын кешеләр. Без оҗмахта яшибез. Оҗмахның оҗмахында яшибез. Мондый тормыш, белмим, бер буында да юктыр. Бабайлар нәрсәләр күргәннәр, андагы егетләр нәрсә күрә? Ике дөнья, менә чагыштырырлык түгел, күк белән җир арасы. Халкым, шөкер итеп яшик әле. Өч сәгать су бетсә дә, зарланмыйк әле. Һәм шул суны ялгасалар да, рәхмәт әйтергә өйрәник әле. Әз генә күктән җиргә төшеп, шаштык бит. Шаштык, туганнарны да белмибез, күршеләрне дә оныттык. Ярты метр өчен күршеләр белән суд юлында йөрибез. Шушымы безнең тормыш? Шушымы безнең кешелек? Мактанабыз, кара ул яңа ел тирәсендә. Кемдер кан эчендә ята, кемнең өстендә снаряд шартлый, ә кемдер салют шартлата. Шундый түбәнлеккә төштекме без? Шул егетләрне уйламыйбызмы? Менә мондагы тормыш ни өчен соң ул тыныч? Кемнәр хакына тыныч соң ул? Менә шушы яшь егетләр хакына. Менә шушы горур үзләренең гомерләрен, барлыкларын куркыныч астына куеп, илне саклаган патриот егетләр өчен. Видеода да күрдегез. Берсе дә зарланмый, берсе дә авыр дими. Хәтта кыска гына юлга кайтсалар да, берсе дә качып калмый. Китәләр, чөнки анда безнең егетләр дип. Менә бу чын дуслык, менә бу чын егетләр. Тиздән тагын юлга кузгалабыз. Алла бирсә насыйп итсен, бу бураннар бетеп, юллар ачылыр. Халыкның күтәрелгән мин көннән-көн күрәм. Көннән-көн күрәм. Чөнки кечкенә генә авыл. Мөслим районында бар шундый авыл, Бүләк авылы. Беләсезме анда ничә кеше яши? Бармы Силсәвиттә ничә кеше яши анда? 20? 20 кеше яши шул авылда. Ләкин шуннан чыккан балалар, шул балалар безгә ярдәм йөзеннән 40 мең акча күчерделәр. Үрәзмәт авылы 30 мең акча күчерде бүген. Марый Бүләр авылы. Бу чынлап та бердәмлек, дуслар. Мин менә шушындагы халыкка егетләр исеменнән чын йөрәктән кулымны йөрәгемә куеп рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сезгә, чын кешеләр булганыгыз өчен. Бүгенге көндә, ялгышмасам, 1800 шәм ясалган, окоп шәме. Уйлап карагыз, бу бит галәмәт. Без тегесендә 100 килограмм алдык, әйме, бөтен егеткә җитә язды. Ә бусында без 650 килограмм алдык. Һәм 1800. Менә бу мич, менә тегесендә без 50 мич ясаттык. Бусында инде Агромастер оешмасы Илгиз абый 100 мич ясады. 100! 100 мич ничә 100 блиндажны җылыта дигән сүз. Ул ике сәгать эчендә, ә ике минут эчендә шушы тушенканы җылыта. Беребезнең салкын ашыйсы килми бит, ә кайнар ризык ул чынлап та йөрәкне җылыта. Шушы мичкә окопный свечаны тыгасың, алты сәгатькә җитә. Алты сәгатькә. Ике мичне утырталар икән, блиндаж җып-җылы, төтене дә чыкмый. Һәм әгәр дә Аллам сакласын берәр нәрсә була икән, тотып чабырга да, качырга да шулкадәр уңайлы. Бүгенге көндә Илгиз Зәкиевичкә Ул безгә маскировка сетка алырга 40 мең акча бирде һәм менә хәзер җибәрәсе бер Ниваны алып бирде. Көчле алкышлар Илгиз абый. Отлично. Бу барганда, Аллаһ боерса, алып барабыз өч машина, бер УАЗик һәм ике Нива. Сезнең дога белән Сезнең хәер-фатыйха белән без инде берничә көннән егетләр янына кузгалабыз. Аллаһ насыйп итеп, шушы сәхнәләрдә, шушы залларда, шушы егетләр белән очрашырга насыйп булсын. Беркайчан да онытмыйк, күкләребез тыныч булган өчен, ипиләребез тәмле булган өчен кемнәргә рәхмәт әйтергә кирәк икәнен егетләребез турында беркайчан да онытмыйк. Мөслим кечкенә генә район. Бик кечкенә ул читтән карасаң. Ләкин бүгенге көндә без 21 машина илттек. 21 машина. Хәтта зур шәһәрләрдә ул кадәрне эшли алмыйлар. Кичә генә туры эфирга кердек, бәлкем тыңлагансыздыр. Безнең шушы Егет без оешмасы турында сөйләделәр һәм шушы туры эфир дәвамында безнең егетләргә дип 65 мең акча җыйдык. Бүгенге көндә безнең 95 процент егетләр передовойда. Алардан штурмовиклар ясадылар. Бик күпләре хәзер шофер. Безнең япь-яшь егетләр шофер анда. Ә шофер анда иң куркыныч хезмәт. Төнне, менә сез күз алдына китерегез, төнне утсыз йөрергә кирәк. Шул егетләрне барып табырга кирәк, алып чыгарга кирәк, яралыларын көне-төне ташырга кирәк. Утсыз йөрергә кирәк, ут кабызырга ярамый. Һәм ул машинасын ташлап качарга тиеш түгел. Без инде сезнең ярдәм белән ночное видениеләргә җыйдык. Менә Алмазыбызга 65 меңгә җыйдык. Ике көн эчендә җыйдык, ялгышмасам, халкым, рәхмәт сезгә. Бу сынаулар узар, вакыт үтәр. Бердәмлекне югалтмыйк. Бергә булыйк. Иң мөһиме догада булыйк. Егетләр исән-сау кайтсыннар. Иң мөһиме яраланмасыннар. Һәм Безнең егетләребезне Аллаһ саклап йөртсен, монда кайткачтын да гаиләләр корып, булган гаиләләре белән, әти-әниләрен кадерләп, туганнар белән чын туган булып, дуслар белән чын дуслар булып, шушы Мөслим халкы белән бердәм булып, чатнатып яшәргә язсын. Мин тормышның үзен үзгәртмәдем. Тормыш кына мине үзгәртте. Һәрбер кеше җебен бирсә әгәр, тегеп була. Хәтта күлмәкне. Мин тормыштан гаеп эзләмәдем. Бары бәхет кенә эзләдем. Адымнарда калса әгәр күлләр, адымнарда калыр эзләр. Мин тормыштан барсын алып яшим. Һәм тормышка бирәм йөрәкне. Мин тормышка берни аңлатмадым. Тормыш кына мине өйрәтте. Мин тормышның яшим тәмен татып, шөкер итеп һәр көн Раббыма, үз халкымны мәңге онытмасмын. Киткәндә дә офык артына. Зур рәхмәт, Риза. Сиңа рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм дә инде без синең алдында, синең кебек егетләр алдында баш иябез. Эшләгән игелегең үзеңә меңе белән әйләнеп кайтсын иде. Гаиләңдә бәхет, тынычлык, сәламәтлек телибез сиңа. Зур рәхмәт, Рүзәл, сиңа барысы өчен дә. Ил өчен торырлык булырбыз горурлык. Кирәк булмас безгә үгетләр. Тарихлы еллардан, тузанлы юллардан җиңеп кайтыр безнең егетләр. Рүзәлнең менә шушындый шигъри юллары чынбарлыкка ашсын иде. Зур рәхмәт, Рүзәл, сиңа тагын бер тапкыр. Чираттагы егет җырыбыз барлык егетләргә дә сәлам булып яңгырасын иде. Рәхим итеп тыңлагыз. Гомерләр үткәндә йомгаклы Үкенеп, үкенеп, кайтмаслык еллар бар. Яшьләргә чыланган язмышлар. Бу тормыш яшеннәр сызган юл. Йолдыздай атылган бер кара. Гомерләр сулардай агады. Тикмәгә җырланмый җырларда. Гомернең артында, елларның шатында, бетәсе һаман да чабышлар. Күңелене җилкетеп, үткәннәр эзеннән табылган кадерле язмышлар. Бу тормыш яшеннәр сызган юл. Йолдыздай атылган бер кара. Гомерләр сулардай агады. Тикмәгә җырланмый җырларда. Моңаеп каласың, утларда янасың, тойганда бер авыр халәте. Тоймасын эчеңгә шул авыр халәте, барыбер дәвасын табасың. Бу тормыш яшеннәр сызган юл. Йолдыздай атылган бер кара. Гомерләр сулардай агады. Тикмәгә җырланмый җырларда. Бу тормыш яшеннәр сызган юл. Йолдыздай атылган бер кара. Гомерләр сулардай агады. Тикмәгә җырланмый җырларда. Тикмәгә җырланмый җырларда. Хөрмәтле райондашлар, безнең чарабыз ахырына якынлашты. Һәрберегезгә дә бәхет, шатлык, сәламәтлек телибез. Ил көннәребез тыныч, имин булсын. Гаиләләребездә иминлек булсын. Без сезнең белән шушындый матур теләктә саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз.